жер yüzündегі соңғы комментарий татарныкы булачак. Bu ne? Rizde Salahov'un iri. Ничейсіз сіз метем? Жүнне бұл пішелмедіңіз білім етем Динар білен. Метем, Динар бұл піше білмеймін етем. Нешегенде сендерсек қатын білен обыш. Сарықларының да тілі бар, тек тіл байлығы ғына тар. Мына сенің орташа қызмет хақың көп ме? Мәңгі есімде қалдырлық шундай ситуация болды. Мен аны мәңгі ұнытмайм. Yok, мына өзіңді санайсың ма миди рейтинг актерға әлі yok ма? Алло, улым бітмеді. Барығызға да қайыр әлқынды сәлемдер, сіз ТНВ каналында әсин тапшыруының шираттағы шығарылышын қарайсыз. Һәм бізде бүгін қонақта Кәрим Тинчурин театрының алдыңғы танылған артистлерінің бірісі, кім деп ойлайсыз? Артем Пискунов! Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Исәнләрмісіз? Барығызға да. Неше хәлләр? Аллаға шүкір барсыз да. Мен сені шиттен генә қарап, шиттен генә күзәтеп берем. Біздің әлі бірінші міне бұлай аралашу, күрешу. Тек күрешкен бар енді, қолғана берішіп, сәлем сәлем. Сәлем. Дәшә бересің, ішке келдім. Метродағы 2 поезд шекелі байтырып, ұзып кеткен бар, бұлай аралашқан, фикірләшкен жоқ еді. Нелер майтарасың, нелер қыланасыз, нәрселер ішлейсіз, соңғы қысқа ғана яңалықлар. Театрда. Біз рахмат алғата өтеміз. Театрда һәм театрда. Театр гірли, театр ішли. Иргиз Зайнеев қойып кетті. Міне Туфан қойды. Туған Томаша спектаклі шығардық бітті. Бүтін күшіға бик ұшады енді. Билетлар тауып болмай. Хыялы деген спектакль шықты. Аңа қадарда ішләдік. Яңа режиссерлар келелер. Театр гірли, театр ішли. Шуңа көре рольларға әлі алып тұралар. Аллаға шүкір. Әлі қортай бітмәгі мұны қырысы. Яш геройларны ойнаймыз. Міне екен бет. Икенші пландағы роллер берілемісің? Берілем, мен оларына бігер атып башқарам. Сенде олайса минлік деген әйбір жоқ? Жоқ, мен бет театрда бір өзім гүне. Шоның білен тапшыруны тәмамласақ та бұладыр. Жоқ, менің андай шері ғомен, мен өзімнің профессияға тегі йылдызлық шері, тағын нәрседір, фәлән тәсмәтін андай біріні білмейм де, білгенім де, көргенім де, өзімді кішкене әйтірге матур ғына, кішкене гіне Татарстанымызда гірләшіп, матур етіп шылап ятабыз. Ғадәтті міне Артем Пискунов дегеш сенің янашында ең бірінші Резида келіп баса, Резида дегеш сен келіп басасың. Міне сіздің нешіктір бір тулы капсулы кібік, тулы бір бүтін кібік, күзаллы бүтін кіші, күбісін шайында, шақсан менің өзіме жолай. Міне бұл ауыры қайдан, міне бұл стереотип деп әйтім мекені деп мен дұрыс яңғырарысын үшін қойдан туды екен бұл, нешік туды екен бұл? Сіздің бірге спектакльлерді ойнауыңыздан шықты ма бұл? Бұл шуннан да бардыр енді, аның бек көптір енді нелері тігі. Мисал түгіл енді, нәрсе деп аталасың енді. Не үшін шулай келіп шыққаны деп әйтірге керек. Біріншіден Ербілен қатынлы енді біз. Арысын біләбіз? Ербілен қатынды болғаш бірге көз алдылар енді. Бірге бек көп ойнайбыз. Бик көп ойнайбыз, Аллаға шүкір. Біздің бірге ойнаған герой белән героиня булып ойнаганда, бір спектакльдә ойнап күрешмәгән чакларда көп. Клипларда да көп бірге төштек, киноларда да төшкәләдек. Шуңа күрә безне тамашачы гел бірге күргә ияләшкән, мине күрсәләр Ризда кая дип сорыйлар, Ризданы күрсәләр кая Артем дип сорыйлардыр бәлки. Хыялланып торсылай. Хыялланасың. Оман аннан татар халкына гына хас микән ул артистларны нашай парлап күргә яраталар. Дуэтлар күпкә популяррак. Җырчыларны да шулай, театр артистларында, драма артистларында шулай парлашып күрергә алар ияләшкәннәр дип әйтиммисең, бәлки бу үзең стереотип кынадыр инде, кем белгән. Ләкин сәхнәдә, мәсәлән, безнең бит яратышып уйнаган образлар да бар. Бер-беребезне кыйнап уйнаган образлар да бар. Берсендә Шулпан спектаклендә инде безнең анда шундый любовный треугольник. Мен уйнайм, Зөлфәт Закиров уйный, минем курсташым, коллегам. Ризда уйный без инде любовный треугольник. Зөлфәт инде шундый идеальный образда, мөкәммәл образда. Мин әзрәк үзенчәлеклерәк, отрицательный персонаж дип әйтергә кирәк.
Мен Резиданы бұлғаймын инде, тегенде бұлғап атам, мында да бұлғап атам, шунда қоты қышқырып та жіберем. Ойнап бітіргеш сахна ортына кіріп, бір апаң, балалар, сізге бұлай ойнарға ярамый, сіз бит ирлі қатынлы, сізні бұлай көрге елешмеген, ойнамағыз бұлай, деп парлы аққышлар бұлай еткен еді. Андан соң аның бүлдірем ғафу, аның бит әлі икенче ягы да бар. Теге шушындай образда ойнағаш, сен тискәре образда бит, Резиданы бұлғайсың, атасың. Кайбер тамашачылар, бір қатлы тамашачылар, қара бұлар тормышта да шулайдыр енді еме деген фикірді қайтып кетірген мүмкін бит әлі. Андайлары да бар. Бардыр, yok түгілдір. Түрлі кіші бұлай, тамаша шекіл, кайбер кіші шынап та бит ол кіріп кетіп, мен кіріп кетіп қорай, әлігірек, бигірек те кіріп кетіп қорағанлар. Бұл тұрмышта да бик яуыз кішідір бұл. Ие, чөнки біздің Нұрдин Ауи деген артист білесіз бе, Нұрдин Нәжмиев, халық артист Татарстанның, ол заманасында ешірек чақта болғандыр енді, бір немісін ойнаған енді, фашист. Сәхнеде нәрседір бик қоты ойнаған, бұл ауылда, залда отырған бір абзый, әлі ол соғыш бітуге зауқ көп болмай, не енді. Сен болғандар фронтовиклар сәхнеге мініп, Нұрдин Ауиға біріне түшірген. Бірәсің мәсен, шул қәтлі кіріп кетіп ойнаған. Мен өзімді де Шолпан спектакльда ойнайсың. Бірінші сахналарда сезілмей бит енді ол спектакль башланып кетеді, сенің отрицательный героймы, оңай героймы белгілі түгіл. Азақтан соң ашыла башлағаш, сахнаға келіп кіресің, залдан тағын әлі өйт татар халқы кел сөйлешіп отырға ярата. Біз аны көп мейретеміз, сөйлешмәгіз, сөндірегіз. Сериалдардан қалған айбір енді бұл. Кім білген енді? Сериал қарағанда бит шақты енді мына бұл тағын. Татар халқы комментарий бермеші түзелмейді. Бүтін бірге комментарий бермейді. Нәрсәгіне болмасын жер жүзінде комментарийсіз болмайды. Тәки бірге қала алмады. Жер жүзіндегі соңғы комментарий татарныкі болашақ. Біз бұлдырамыз. Соңғы комментарий. Міне келіп кіресің, тағын кірдейінді теге, тағын кірдейінді, скотина дегенлері бар. Білесің бе, міне шулай тұтырып әйткенлері бар. Міне артист сен бітаны іштесің, шұндасың, сенаны өзіңе қабыл етіп, комплимент етіп алып, түгі рухланып, яңадан кішілер айтып оны башысың. Мен қасамыны комплимент етіп алырға керектір де, демек сен рөліні дұрыс көрсетесің. Демек сен енді өзіңнің ұсталығың білән түскәрі образның нинди екенлігін көрсеткенсің, кішіні шандырғансың болып шыға. Шулай әбір білесің бе, менге тискәрі образлар көбірек келше деген кішілер де бар. Сен өзіңді фрицнықы бетінде балы. Бәлки шуға мекен синаларын ұста башқарасың дейлерді. Менде кім білген шулайырақ. Анарысың, әр тискәрі образда bu енді актерлық салығына қағылатырған бір оңай ягызларга керек. Мәсәлән, артист буларак мен тискәре образ башкарам икән, ул тискәре образ нәрсәгә шундый дигән сорауга җавап табырга кирәк. Әгәр дә сен таба алмыйсың икән, инде бер стереотип рәвештә генә уйныйсың икән, нинди була ул? Ул сөйләшә, күзләре усал, фәлән тигән, бу инде стереотипность, бу инде теге татар жаны татар халкы кабул итә инде аны. Ләкин уларның барыбер теге кырынчык кызык итеп уйный бу персонажды дип әйтми уларны. Әйбәт дине теге койшагында шундый итеп уйныйлар артистлар теге менә кара нидә икән моның начарлыгы, нидә икән моның скиллиге, үзенчәлеге дип тоеп уйнасаң кызыграк. Шуңа күрә һәр бу шула кирәктер дә. Дөресрәк бу мәктәп инде. Бу мәктәп бу мәктәп. Кыска гына мастер-класс сезгә. Muhterem караучылар. Әзрәк кенә. Кемнең театр дөньясы белән якыннанрак танышасы килә, кемнең театр дөньясына кирип китәсе килә, бу тапшыруны энәсенә, җибенә кадәр сеңдереп карагыз. Бөтенесен дә сөйләп бетереп булмый. 4 ел укыталар актерлыкка, укыталар гына әле. Аннан соң син гомерең буе укыйсың. Чөнки син гомер буе кеше уйныйсың. Тәҗрибә туплыйсың. Тәҗрибә туплыйсың. Мәсәлән, җырчылар алар теге кимсетеп әйтүем түгел, алар бер типажда җырлыйлар, әлбәттә каядыр үзгәрергә мөмкиннәр, икенче якка китәләр. Артист кеше ул гомер буе ниндидер башка образ башкарга тиеш. Менә мин шәхсән пародияләр белән шөгыльләнгән кеше буларак, пародияләр ясау белән театр актерларының хезмәте эшчәнлеге бераз гына параллельләр ала дип әйтә алам. Менә беләсеңме нигә? Чөнки төрле кешегә төрле тавышларга тавышлар чыгарасың, үз тавышыңның нинди икәнлеген кай вакыт онытып җибәрәсең. Җырлаганда тутта минем тавышым дисең аны. Менә шундый вакытларда булган. Юк, чынлап та шулайдыр ул. Онытылып киткән вакытлар булмыймы? Күңелсездә нигә кирип китәм инде теге актерлык салыгына бар школа представлений дигән әйбер. Бар школа проживания.
Проживание инде ул Станиславский Әйе. текреп итеп. Не верю, верю, не верю. Пародия бит инде ул пародия эшләр, актерлар да эшләр. Ул бит бөтен кешегә дә бирелмәгән. Әйе. Ул киләчәктә сиңа ниндидер тышкы яктан образның ниндилеген күрсәтергә булыша. Тавышын инде, кыяфәтен инде, Килеш-килбәте. ничегрәк сөйләшә ул анда, менә бөтенесе. Ләкин безнең мәктәп инде гомумән рус мәктәбеннән килгән инде ул безгә. Татар актерлык мәктәбе Корынчы кызык килеп чыкты. Актер мәктәбендә инде. Без барыбер хисләр белән иштән алабыз образны. Иштән, мәсәлән, теге көзгә карап, ансы кирәк, бигрәк тә спектакль шундый буфанада булса инде, ул кирәк була. Гомумән инде сәхнәдә бүтән җаның, тәнең белән, башың белән генә түгел, йөрәгең белән уйнарга кирәк. Йөрәк белән уйнаган артистларны тамашачы үлеп ярата инде. Ай, кара ничек синең белән бергә җылап, синең белән бергә көлеп, Алып кайтып китер. җөрәгенә үтеп кирлек итеп уйнасаң, чынлап та үзеңнән соң ниндидер эз калдырырга мөмкин. Билгеле бер тискәре яки уңай образлардан соң, яки килешле килбәтсез образлардан соң спектакльне бик күп тапкырлар куйганнан соң бу образга инде тулысынча киреп итеп, бу образ белән яшәү рәвешендә алып барып киткән вакытлар булмыймы? Актерлар алар үзләрен контрольдә тота ала торган шизофрениклар. Аларның эчендә берничә бик күп образлар яшиләр. Алар аны туплыйлар урамнан, китаптан, әсәрдән, синнән, бөтен кешедән дә, Күзәтү. операторлардан, җыялар да, күп итеп шуннан аларны кулланалар. Шул теге маска гына кию бәлки дөрес үк тә булмас. Күңеле белән шулай булырга тырышалар, җаны белән булырга тырышалар. Һәм алар аны куша ала, һәм спектакль биткәч чыга ала. Ә шын шизофреник аны больница чыгарып булмый. Шуңа күрә әгәр дә син театрдан өеңә кайткач образың да икәнсең. Всё. Бу инде беренче 03, әнә шуң 02 шалтыратырга кирәк. Шалтыратырга кирәк. Шоуга. Бу әйбәт күренеш түгел. Кем белгән? Озын сүзнең кыскасы әйтә, беренче турга кирип китәбез, ә син таныдыңмы дип атала бу тур. Беренче тур, ә син таныдыңмы дип атала. Мин сиңа 4 фотосурат күрсәтәм. Ләкин әлеге 4 фотосуратны күрсәткәнче, мин сиңа социаль челтәрләрдә синең тарафтан язылган бер текст укыйм. Кыска гына әйтелгән сүзләр, афоризм булырга мөмкин, әйбәт, мәкаль булырга мөмкин, яки синең фикерең булырга мөмкин. Менә бу әйтелгән сүзләр шушы күрсәтелгән бер фотография астында язылган. Сиңа шушы фотосуратны изләп табарга кирәк. Танырга кирәк дөресрәге. Кайсы фотосурат астында шушы сүзләреңне яздың икәнсең? Менә шуны беләбез хәзер. Әкренләбайда кырып китик әле, малай. Аңладым мин. Барып җитте бугай бу. Менә син социаль челтәрдә бер фотография куйдың, шуның астына менә шушы сүзләрне яздың. Сиңа кайсы фотография икәнлеген белергә кирәк. Кызык бу. Сүзләрең шундый: авыз кылакта, кылак еракта дигән сүзләр. Менә шундый сүзләр язгансың. Менә хәзер. Кызык бу. Әйдәле. Менә шу беренче фотосурат шушы булыр. Син монда кайда? Бу Доминикана. Син шунда кадәр барып җиттең индеме? Доминиканада бу без Ризә белән барган идек. Мин Ризә белән генә дә йөрим дә инде нәрсә уйлап. Башка кеше белән бара алмыйсың инде. Шунда бардык, безгә бик ошаган, рәхәт җирләр, анда шундый гади халык яши. Менә алар бүген кем белән яшиләр. Менә бүген бар, иртәгә дөньясы бетсен аларга барыбер. Шундый бийләр, көләләр, шаяралар, шатланалар, аларның биюләре дә шундый. Безгә бик ошаган, рәхәт, анда менә кояшлы утырасың, кояш bir zaman дөбер шатыр килә дә, ничәдер минут эчендә кайып, ишеп, бөтен дөньяны шатырды бер китереп, яңгыр ишеп китә менә. Аннан шаттан кояш чыга, шарый башлый. Менә шундый янда ничектер дөнья ничек тизрәк барган кебек. Бunda түгел бугай, ул бу рәсемдә түгел. Менә бик тату яшиләр анда дидең, име? Бик театрда татулык бармы? Әллә барыбер театрның ичке дөньясында да көнләшү, көнчелек дигән әйбер бармы? Бүтән җирдә дә бар инде бер көнләшү. Гадәттә бит инде театр турында ничек ул бит инде менә шундый менә илһамлы, рәхәт, монда бөтенесе дә дус яши кебек әйме? Булай дип мисал әйтергә кирәк инде. Авыл турында да кайчанда шулай сөйләр. Авылда юк инде. Анда рәхәт, сулыйсы, урман. Авыл халкы барыбер бер-берсеннән көнләшеп яши. Якынга кирип, якыннан карый башласаң, изли башласаң, бүтән җирдә дә андый хисләр, көнләшүләр, ниндидер әрләшүләр, алар бар. Чөнки артист халкы бит ул бик эмоциональ. Эмоциональ, аңа нәрсәдер шамаса ул шундук
çaldırıp otur şunda kisip nit. Ниша баңа бердіңіз рөліне? Аны мен уйларға тиішейім. Хәзер баш режиссер булган җирдә теге тәртип саклай дип хәзер әйтмиләр. Нигә мин уйнарга тиешим? Андай бер гадәттә юк. Ләкин кайчагында сәхнәдә уйнаганда нәрсәдер килеп чыгара мөмкин шундый конфликтный моментлар, шунда тиз генә артист теге кызып китергә мөмкин инде. Шунда әйткәләшәсең дә, шуның белән бетте, гримерка кергәндә бер-берсенә гафу үтенеп, яңадан матур итеп чәй içеп утыралар инде алар. Рабочие моменты дип аталган рус телендә әйтмәшә. Булай мин заклап, ниндидер теге үпкәләп чиргән әйберләрне белмим. Менә Бәлки бардыр. Бәлки миңа үпкәләп һаванчылыйлардыр. Мин күрмимдер. Син белмисең. Мин Син Доминиканадагы шикелле рәхәт. Мин Доминиканда йөрим һаман. Ә нинди спектакльләргә күбрәк килә халык? Нинди спектакль, нинди жанрны үз итә тамашачы? Күбрәк. Барман рейтинг. Бәлки юктыр да, мин кызыксынып сорау. Менә хәзер әйтәм, мелодрама дигән жанр бар. Менә ул татар халкына менә үтереп бара торган әйбер. Мелодрама. Ул мелодрама диге гел җылап кына утыра торган түгел. Җырлы, юморлы, мәхәббәт, драма менә шундый әйбер булса, ул инде татар халкына менә нигә бездә бит инде сериаллар, теге мыльный опералар жараталар. Менә шуның шикелле мелодрама татар халкының иң яраткан жанрларының берсе. Ләкин барлык жанрларны да татар халкына ошый торган итеп һәм карый ала торган итеп, халык йөри торган итеп куярга була. Бары тик аны якынайтырга гына кирәк. Якынайтырга. Без менталитетны истә тутып, ничектер үзенчәлеген табып, теге ачкычын табырга кирәк. Теге татар җөрәгенә ачкыч табырга кирәк. Кебек менә спектакльне куйганда да, менә шул ачкычын тапсаң карый. Мәсәлән, без кияүләр менә режиссердан торадыр инде. Режиссердан бөтен әйбер тора. Менә рейтинглы актерлар бармы, синең фикереңчә? Бар. Рейтинглы актерлар ул нәрсә медийный дип атыйбыз инде без. Килешәсеңме, ул туры киләме сиңа? Туры килә. Медийный артистлар бар. Сторислар куя икән, клипларда төшә икән, киноларда төшә икән, нәрсәләрдер алып бара икән, артистлар Тапшыруларга чакыралар икән. Радиода алып бара берәр нәрсә, анда иртәнге нәрсәдер, кичке нәрсәдер. Да. Менә алар әлбәттә инде медийнырак булалар. Аларның сәхнәгә чыгасың, Чыгуына ук инде халык алкышлар белән кабул итә. Мисыр Рөстәм, Рөстәм уни икән. Зөлфия. Бу ни? Резидә Сәлахованың ире. Танымаса теге танымасалар инде сразу әйтә. Нинди хәтерлисеңме, теге Зиләйлә бар бит инде. Шоу. Икитә сөйләшү аерым театр дигәндә 3 апаң ләң. Спектакль унытыла. Аннан шалтыраталар. Алло, улым бетмәде. Комедияларда мен өзім импровизировать итәргә яратам. Язылып бетмәгән текст сөйләргә, аннан соң тагын өстәп. Мин гомумән спектакльне бер төрле генә уйнарга яратмыйм. Һәр аның бит инде матурлыгы да шунда, кинодан аермалы буларак, сен төрлечә үзеңнең гомерең буена бүгенге көн багажың белән уйныйсың, аңлатып алсам инде. Тупланган. Без бит яшибез, күңелебезгә һаман нәрсәдер өстәлә, һәм бүген син ул спектакльне уйныйсың, сен башка багаж белән уйныйсың. Кинода алай түгел, син ул вакытта нинди булып калгансың, шушының белән син гомерлеккә кеше күңелгә кирип калачаксың инде. Булай театру яңара, шуңа görə минем шундый моментлар бар, әбиләрнең сөйләшә башлый икән. Комедияларда күбрәк шалнайны, теге драмада, трагедияларда эшләп булмый. Мин инде теге спектакльдә апа җаным, сәламәт балайыңа дип әйткәнем бар. Теге спектакль барышында Сюжеттан чыгып китеп. Тамашачы ул вакытта көләйн, аңа кызык, син бит аның янында теге бергә кебек. Син аның белән бергә уйныйсың кебек, аларны да артист иткән, кабул иткән кебек килеп чыга. Алар аны бик шат алам бит. Шәп алам бу. Бу инде теге импровизациянең бер юнәлеше инде кичкенә генә бер чыга. Аның өчен син ролеңне 150-250% белергә тиешсең. Әлбәттә. Чөнки сиңа тамашачы залдан трәсә нәрсә әйтергә мөмкин. Син генә чыгып, тамашачыга игътибарны биреп, шат уйнап, кире кайтырга тиешсең. Әле үзеңнең артыңнанмы, алдыңнанмы барган артистларны унутырга ярамый. Алар чыгып калырга тиешләр. Син үзең алайса менә бу медийный дип әйттең бит инде, рейтинглы актерлар рәтенә кертәсеңме? Аны медийнымы түгелме икәнен без түгелдер инде. Тамашачы син клипларда да бик күп катнаштың, бик күп төштең. Инде Хайран инде. Юк, нәрсә булса булсын, үкенгән бер эштә эшләнелмәде.
Yok, менә үзеңне саныйсыңмы миди рейтинглар актерга әллә юкмы? Менә минем шуңга җавап ишетәсем килә. Күбрәк юктыр. Нигә? Менә чын күңелдән әйтәм, күбрәк юктыр. Гафу ит, ләкин менә Кәрим Тинчурин театры дисәләр, әйбит, Кәрим Тинчурин театры актерлары дисәләр, Рөстәм Гайзуллин, Резидә Салахова, Артем Пескунов. Менә минем иң беренче күз алдына килгән 3 персонаж ул сез. Рәхмәт. Әлбәттә, инде метрларны исәпкә алмыйчам, яшьләрдән әйтәм инде мин. Үзебезнең буыннан кан. Рәхмәт. Бу моның өчен менә бу сүзләр өчен эшләргә була. Исламия апалар алар уже все, италон, алар инде теге пик. Гомумән театрда эшлисең икән, иң беренче чиратта әлбәттә театр торырга тиеш. Һәм синең популярлыгың нигездә театрдан чыгарга тиеш. Җитәкчелек ничек карый читкә китеп эшләп китүләргә? Әйбәт карый. Тискәре ниләр юкмы? Ул бит инде әйбәт кенә, акыллы җитәкчеләр аңларга тиешләр. Алар аны күбесе аңлый да. Әгәр дә артист кайдадыр эшли икән, радиодамы, клипта төшәме, кинода төшәме, ул киләчәктә, ул артистка, ул уйнаган спектакльгә кеше йөришәк. Яхшы. Чираттагы фотосурәткә кирип китәбез. Авыз кулакта, кулак яракта. Һаман шул бер фраза. Шушыңа туры киләме бу? Син монда кайда нәрсә эшлисең? Бу мәхәббәт баскычы дигән спектакль, бу спектакль белән театр дөньясында танылуым башланды дип әйтергә кирәк. Моны инде без уйныйбыз хәзер 15 ел, ялгышмасам. 15 ел. Менә 20 яшемдә уйный башлаганым. Хәзер 35. Әле уйныйбыз. Әле рәхәтләнеп уйныйбыз. Менә Мәскәүгә барып кайттык әле шул спектакль белән, Аллага шөкер. Монда җылмайган инде әлбәттә, ләкин бу шуннан микән бу белмим мин. Бүтәнесен дә карап бетергәч, аннан соң әйтергә буламы кайсы икән? Була. Юк, монда түгел дип уйлыйм әлегә. Монда түгел. Монда түгел дип уйлыйм. Менә мәхәббәт тематикасы бит инде бик күп кенә спектакльләр, яраткан спектакльләрнең төп темасы дидең син тамашачылар тарафыннан. Мәхәббәт бит инде шулай ук иҗатка илһам өстәүче чыганакларның берсе. Син бит әле менә бу спектакльләрдән тыш актерлык осталыгыннан тыш дип әйтергә кирәк. Бит шулай җырлар язу белән дә мавыгасың дип беләм. Син яраткан шөгылең бар. Җырларга да яратасың бит инде. Әзмәз инде. Әзмәз гына булса да булгалы өчен мала. Нидән нитеп тормаң инде тыңа. Нитмәң инде авылга. Нитеп тормаң. Мин аны теге нитеп әйтәлмим, теге менә профессиональ дәрәҗәсендә шигырьләр язып, менә җырлар язам әле мин дип әйтәлмим. Син шигырьләрне үзең язасыңмы? Көендә, әллә көйгәнәме? Юк, мин үзем җырлаган җырларның теге булай үз шигырьләрдә үземнеке. Шигырьләрдә үзеңнеке. Сарыклар. Той. Сукин сын. Булар сукин сын, ансы Хайтакташ. Ансын мин шул шигырьгә эләктем дә һәм шалт шундай не килеп. Ну, син тыңлаган булсаң, ишеткән булсаң ул җырларны алар. Менә мин аны әле бүген генә белдем. Мин хәзер тапшырудан соң бүген сине эзләп табып тыңлыйм әле, Алла бирсә. Синең җырлаганыңны һәм җырлар язганыңны моңа каршы гомумән белмәгән идем. Алар беләсеңме ничек килеп чыккан җырлар? Мин заманасында теге яшерен батыр түгел бит инде. Бөтенебез дә бәйрәмнәр алып барабыз. Мәйтәм ничек әле мин бәйрәмнәрдә теге үземнең җырларны популярлаштырыйм, җырлыйм үзем. Мин кемнән? Яза башладым мин анда, күрешик, тагын ниндидер җырларны. Һәм мин аңладым, бу алар халаган сине ул белми бит инде, алар ротациядә юк, ни дә юк, алар белә. Халаганы аңа барыбер. Мин аңладым, халык белгән җырларга кирәк. Анда теге танылган җырчыларның җырларын җырлыйсың, алар ошый. Үземнең күңелемә ошый торган ничек җырлар, менә сүзләре менә шундыйракка ята икән минем, беләсеңме? Жан азыгы өчен. Менә җылкып ата торган теге ничектер дөмбер шатыр, менә чынлап та шундый рок стилендә, әле ул теге ни дип атарга кирәк инде, русский рок дип әйтимме соң, менә шул стильдә, менә Сукачевлар шикелле, шул стиль миңа бик ошый икән. Җырлаганда ничек Сукачев шикелле җырлыйсыңмы? Төрлечә була. Минем Сарыклар! Сарыкларның да теле бар. Тик тел байлыгы гына тар. Сарыкларга тел кирәкми. Кычкыру төрле мин инде аның сүзләре үзенчәлекле. Мин беренче мәгънәсендә теге хәзер ишетмичә әле теге тыңламыйча инде миңа туры килә торганрак жанр ахырсы дип уйлап торам. Ул үзенчәлекле, андай җырлар бит ни була? Теге төрттерүле аны сатир. Татарстан дигән җыр бар минем, менә ул Татарстан җыры, яңа татар җырында да икенче урын алды. Аның да менә сүзләре дә, көе дә үземнеке, Юрий Федоров белән эшләгәндә инде. Менә Юрий Федоров зур роль уйнады минем менә шундый стильдә эшләвемә. Аңа рәхмәт. Зур рәхмәт. Әйдә киттек алга тамашачыларга фотосурат.
Yok, mында искә төшә бу фотографиялар әлбәттә көзсез бу койлардан. Yok, мында түгелдер бу. Мында түгел. Белмим, хәзер карап бетерик әле бөтенесе җылмайганмын. Син бал тотарга яратасыңмы? Yok, мин балык тотарга барга яратам. Ләкин тотканым гына юк. Тотканым гына юк. Син дә минем кебек икән. Балыкка барып, су буенда утырып, лаң сөйләшеп шунда, менә ансы бездән булай инде. Аблай балык миңа бик җиңелләкми. Гомумән, сәхнәдән тыш, җырлар язудан тыш, үзеңнең буш вакытыңны ничек уздырасың син? Мин кино карарга яратам. Бу Яраткан жанрың? яраткан фэнтези. Фэнтези. Исторический фэнтезилар карарга минем яраткан киноларның берсе әле миңа калса ул Властелин колец. Минем иң яраткан кином ул. Моя прелесть! Аннан соң күбес чыкты инде, сиквеллар ниләр пока әле ул дәрәҗәдәге барып җитәлмиләр. Аннан соң теге Престолов чыкты инде, теге Игра престолов, алар да хәтлек уздыра алмады. Ну, ошаган ие шулай да. Менә фэнтези ошый. Китап укырга Китап уку мәсьәләсе икенче төрле. Менә шуны дөресен әйтергә кирәк. Китапны гел укып торсаң гына, ул сиңа ошый башлый. Бер атнам укымасаң, аннан якын Онытыла. Аннар дип кала. Укырга мин бер кирип китсәм, укырга яратам. Аннары соң мин җырак җирләргә йөрергә яратам. За рулем. Рулертында. Инде Ульяновск. менә хыялым Байкалга барып кайту һаман менә бөтенсе миннән көлә инде. Татарча әйтмәкче, үз хутың белән. Үз хутым белән менә Байкалга барып кайтырга хыял минем һаман минем арттан йөри. Миннән инде дуслар көлә. Барып кайтып бит син. Бардым. Тариксы. Никак анда барып җитеп булмый. Мин күңелле компаниялар яратам. Мин мунча кергә яратам. Миңа калса син күңелле компанияләрне яратудан тыш, сине күңелле компанияләрнең үзәгендә торган кеше дип тә атап буладыр, чөнки син бик рәхәтләнеп, менә җәелеп, синең күңелең менә 180 гына түгел, 360-ка ачылгандыр миңа калса. Шуны ачык күңелле кеше, рәхәт. Ачык күңел моңа инандым мин, ул ачык күңел өчен инде мин күп кенә сыртыма да алдым теге. Ләкин мин аңа күнектем ахрысы, беләсеңме, менә кеше янында, кеше алдында, театрда, гомумән тормышта ачык булуның бер әйбәт ягы бар. Теге син ялганламыйсың. Ялганыңда тотылмыйсың, эләкмисең, ах син шундый икән дип әйтәлмиләр беркемдә. Син нәрсә генә әйтсәң дә син дөресен сөйлисең бит инде. Берәрсенә барып әйтсәләр, мәсәлән, теге Артем менә булай дип әйтте. Әйтте. Аны бөтен кеше белә инде диләр, нәрсә әйтсәң миңа теге яңала качтыңмы дип әйтәчәкләр. Артемның нәрсә уйлаганын, нәрсә эшләп кайда нәрсә эшләп йөргәнен, нинди фикердә булуын, нәрсә кем турында нәрсә уйлаганын, ул кирәген барсын сөйли. Теге әлбәттә инде кирәкле дәрәҗәдә. Кирәкмәсә, юк шуңа күрә мин ачык күңелле, туры сүзле булырга тырышам. Миңа калса, аның өчен теге ләгә дә инде җитәкчеләрдән дә ләгә, моннан да нәрсәдер сөйлиләр. Ләкин миңа калса, ул тамашачы алдында теге син ачык булып каласың. Син аларга якын булып каласың. Күрешергә, бәйрәмнәрдә очрашырга, менә шушы гамәлләрне яратам дидең. Миңа калса, рус телендә бик матур бик әйтә торган бер термин бар иде. Душа компания дигән. Син менә шушы кешедер миңа калса, берәр компаниягә эләксәң. Төрле шәһәрләр була инде, төрле компанияларда төрле була. Кайчагында киләсең дә теге кайтып та китәсе килә башлый. Иң мөһиме син теге душнила компания түгел, душа компания. Тырышасың инде. Аннан соң мин бит изәкләр, мин теге теләсә кем белән уртак тел таба алам. Тел бистәсе теге үрдәк күтә ашаган нәрсә булгач, теләсә кем белән теләсә нәрсә турында сөйләшә алам. Миннән көләләр, син беләсеңме, белмисеңме, сөйлисең инде син. Менә теге берсендә ничектер дус малайның квартирасына кирдек, ул вакытта квартира күптән инде бу. Мин артист булып эшләдем генә. Моңа плитка ябыштырып яталар кухнясына. Хәзер мин кирдем дә сөйләшәбез. Мин хәзер әйтәм, плитка ябыштыру нәрсәсе бар инде. Менә әйтәм, шот моны суга тыгып аласың, монда нин саласың, булгатасың, ябыштырып куясың, менә тигез итеп менә почмаклар тыгасың, уровень тегедә бер уровень тапсаң, анасын барада бара инде, димме? Бу миңа ремонт ясаучы карап торды. Даркаш, син моны беләсең инде, конечно. Бер тапкыр да эшләгәнең юк. Шуның шикелле. Әдәлтән биттеме соңгысымы бу? Соңгысы яңаклау, ише фотосурәт. Фотосурәт. Авыз кылакта, кылак яракта. Бу түгел. Абсолютно бу түгел. Син монда җырлыйсың. Абсолютно
бу Син түгел. әле гомумән кыяфәтеңә караганда син неформал кебек монда. Рокер. Рокер. Менә шундый стильдә эшли башлаган идек без, миңа бик ошыйдыр ул, ләкин төрле сәбәпләр аркасында, дөньядагы вазгыять аркасында без улай бер нәзерәк, мин гомумән күңелемдә улай берен туктатып тордым. Пауза. Пауза дип уйлыйм инде мин, Аллаһы буйрса, бәлки киләчәктә тагын шулай. Ул вакытта акча юк, беләсеңме син? Әле шул булмаган акча белән дә шул җырчыларны җыеп, нәрсәдер түләп, әйдәгез инде, шәп карыйк инде җыядыр. Энтузиазм көчле. Яшен батырын акча да бар, эшләргә дә була. Ләкин менә хәзер әлегә күңел тартмый. Мин күңел тартмаса, мин мәсәлән нәрсәдернең шис килми икән, мин аны мәңге эшләмим. Әйдә эшлә дип эшләтсәләр дә, ул минем барыбер килеп чыкмыйчак, мин аңа салкын карыйчакмын. Шамаган әйберне мин эшләргә яратмыйм. Сайлык. Әйдә. Авыз кылакта, кылак йөрәктә. Монысымы Доминикана, Әйе. монысымы бер синең иҗат юлыңдагы кадерле спектаклең, монысымы тотмаган балыгыңны чистарткан вакытың, Әйе. әки монысымы җырлаган вакытың. Әйдә спектакльдән булсын, мин буталып беттем. Менә мысы түгел, гомумән алып куй, ансы түгел. Анда дип язарга. Авыз кылакта, кылак йөрәктә. Шуны әйтергә онытып торам. Әгәр дә син дөрес җавап бирмәсәң, сине кичкенә генә 2 җәза көтә. Әйдә монсы, менә монсы. Монысы. Әйе, җаза. Авыз кылакта, кылак йөрәктә. Әйе. Синең җәза үтисең килә. Әйдә үтә. Белмим инде мин. Мысы күбрәк шаган бит инде, ничектер. Мин теге монда әлбәттә нидер балык турында бәлки сөйләгәнмендер. Белмим. Мин аннан теге шулай итеп бәләкәй генә язып куеп, нәрсәдер чыгарырга яратам. Минем андыйлар булгалады инде. Синең җавабың Шушы. кабул итеп алдык. Әйдә кара әле. Сайла. Шулаймы? Кайсысы соң? Спектакль иде, Мин спектакль иде. кулдамын. Ах, сайла. Димәк, Сайла иде. уң яктагысын алыйк. Бу якта. Әйе. Мәйдә, укы. Әйдә. Сиңа бик уят булган ситуацияны сөйләргә. Шын уят булган ситуацияны сөйлимме? Шын уят булган ситуацияны сөйлә. Ул күңелсез ситуация бит инде. Булсын. Булсынмы? Белсеннәр. Иң авыр һәм Белеп торырга. мәңге исемдә калырлык шундый ситуация булды. Мин аны мәңге онытмыйм. Ул тирән теге яра дип тә әйтергә була. Миңа бик уят иде. Без бәрәңге чыгарабыз баздан. Әни аста. Мама дип сөйләшәбез инде без. Мама аста бәрәңгене тутырып биреп тора. Минем әле театр училищесында укыдым микән, юк микән белмим. Мин астан шулай иелеп, урамдагы бас теге зур бас күз алдыгызга килде бит инде. Шуннан мин иелеп бу бидрәне алам, монда кемгәдер бирәм. По-моему, абыйга бирәдер, ялгышмасам. Ул бушата, мин чиләкне төшерәм. Әни чиләкне ала. Хәзер бушаттым да инде чиләкне алдым, ничектер сөйләшеп ниттек тә, мин чиләкне аска төшерәм бит инде, әни чиләкне алырга тиеш. Мин карамаганмын һәм әни чиләкне алды дип уйладым да инде һәм җибәрдем. Һәм чиләк төбе белән нәкъ маманың бурынына менә монда килеп төште. Мин ул мизгелне мәңге онытмыйм. Мин теге шул базда калырга риза идем мәңгелеккә ул вакытта. Бик шундый нигәдер менә шул вакыт истә калган. Аннан соң да эләктеме ул? Юк, беләсеңме нәрсәгә авыр булганы аның? Мама да бер сүз дә әйтмәде. Абый нәрсәдер әйтте буга инде. Мама бер сүз дә әйтмәде. Шунда ул бит инде ничектер менә күп сөйләшүдән игътибарсызлыктан, маманың эчендә бер нәрсә дә калмагандыр. Миңа калса әтиянең күңелендә аның андый берәр сакланмый. Чөнки миңа калса мин ул хәлгә кадәр дә инде андый эшләрне бик күп эшләгәнмендер. Ләкин менә монсы бигрәк менә ул күз алдымда минем. Һаман күз алдымда. Һәм мин аны онытасым да килми. Унуту да мөмкин. Бәлки кайтып бер шушы сөйләшеп алыргадыр мамаң белән. Без мама белән бик күп сөйләшәбез. Без бит папа да, мама да, без мин дә игезәкләр, без бер атна буе сөйләшеп утырырга мөмкин менә шулай. Менә бу тапшырдан соң кайта шушы әйберне искә төшерәләр син аңа. Юк, үзе дә беләдер инде уларны. Бәлки исендә дә түгелдер, кем белгән. Ләкин менә иң уят мезгилләрнең берсе шушы. Ул әни алдындагы булганга күрәдер инде. Аннан соң да күп булгандыр инде, ләкин алар өчен әллә нәрсә истә калмаган. Аңлашылды. Зур рәхмәт. Чираттагы турга күчик.
Икенче тур, син беләсеңме дип атала, мин сиңа бер сорау бирәм. Шушы сорауга 3 вариант бирәм. Сиңа шушы 3 вариантның берсен сайлап алырга кирәк. Мәсәлән, икән. Егер. Жайлырак. Но, әлбәттә, бу сораулар бөтенесе синең социаль челтәрләрең белән бәйле. Тинчурин театры сайтында синең турында язылган биттә син уйнаган ничә роль теркәлгән дип уйлыйсың? 33-ме, 34-ме, 35-ме? Ну, нәрсә соң инде бу? Бер санга гына күчергәнсез. Гафу! Дөресен әйткәндә беләсеңме, бу сорауларны мин түгел, бу сораулар без редакторларыбыз әзерләде. Мин бу сорауларны синең белән бергә карыйм. 15, 35, 56 дип язсагыз, аңлар идек инде. Гафу итмә. Монда ярый 33 булсын әйдә, 33. 33 дип уйлыйсың. Әйе. Сайла. Гомумән әйткәндә, әйтим әле, 40-тан артты. Аланда бөтенесе түгел, 40-тан артып китте буга инде. Мин моның белән горурланам. Бу минем горурлана торган эшем. Күбесе әлбәттә инде теге әкиятләр, ниләр, проектлар ниндидер булса да, 40-тан артып китте инде. Анда күбесе сайтта теркәлгән. Язылып бетмәгән. Бу минем өчен горурлык. 35 яшькә җитеп, бәлки кайберләр дәрәҗәсенә җитмәгәндер, ләкин Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Мин омны сайлыйм. Сайла. Үзеңнең иң начар гамәлең дип нәрсәне атар идең? Иң начар гамәлең. Минем өченме? Юк, син кылган начар гамәл. Син эшләгән начарлык. Мин эшләгән начарлык. Бәлки син менә теге шул ук спектакльгә килгән апайларың кебек Резидәне тегендә монда сәхнә буйлап өстөрә. Айрып кына әйтеп булмый, ләкин кай чакта бик ачы телле булам мин. Бик ачы телле, турысына түгел. Менә кешенең йөрәгенә жарамый торган сүз әйтергә мөмкинмен. Ләкин әлбәттә ул мине ул дәрәҗәгә җиткерәләр. Мин теге булгалыймы, еш булгалыймы? Булгалый. Мин кешенең йөрәгенә барып җитерлек итеп әйтергә мөмкин. Кычкырып әйтмәсәм дә, ләкин син булай шундый. Син нәрсә сөйлисең? Үзеңнең теге сиянын җиктер нитмәкче буласың. Урынына утыртмакчы, ләкин урынына гына утырту түгел, әзрәк кимсетү дә килеп чыга. Переиграл и уничтожил дигән нәрсә. Менә андый очраклар минем булгалады. Хәтта теге олы кешеләргә дә кайчагында минем әйткәнем бар. Менә ул миңа калса ул гамәл әйбәт гамәл түгел инде. Шуңа күрә Артем белән гызыгыларга кермәскә тырышыгыз. Юк, сирәк була инде, ләкин булгалый. Яшәтеп куйдым. Яшерен батырын түгел. Кисәтү дөрес булсын. Безнең гримерка бар, без менә гел малайларга яшьләр генә. Анда бөтенесе шундый теге шлотилле дип әйтимсең, анда менә Аз бер-берегезне төрттереп утырасыз дип. Анда теге злые артисты, усал артистлар дип язып куярга кирәк. Анда кеше керә икән. Менә исәнләшеп чыкканда да аңа инде әйтеп өстәп кертеп җибәрәләр үзенең гримеркасына. Безгә кергәндә дә теге ләкмәсен дип ассаламу алейкум дип керәләр теге. Андый сүзләрдә бүтән сүз әйтергә авыр. Yo, bu үзенә күрә бер күңелле мөхит бит инде бу. Сезнең театрда шушы төркемдә тудырылган. Спектакльдә соң уйнап чыктыңмы? Уйнап чыгасың, бүтән кеше киенә, без анда 8 кеше бер гримеркада. Киенәсең нитәсең, берәрсе ялгыш кына берәр нинди теге сүз әйтсә, менә уйлап әйтергә кирәк. Шул сүзгә өстәп, тегене битереп, бу без кайтып киткән җылап утырырга мөмкин. Теге күңелне якын ала торган кеше булса, акчаны азрак түләсәләр дә театрдан китмин дип әйткәнең бар икән. Бар. Театр артистларының уртача кереме нидән бәйле һәм күпме ул? Бу сораумы бу? Бу сорау. Артистларның бу минем шәхсән. Шу шәхсән сорау. Артистларның зарплатасы S. Бүтән кеше шулай дип әйтәдер инде ул. Бу чынлап та шулай, ул S, ләкин аны мин беләм. Кайбер, ләкин булгана шөкер дип яшәргә кирәк. Театр өлкәсендә миңа калса бар тик фанатлар гына эшли алады. Ул синең стажыңнан тора. Синең стажыңнан тора. Битте. Рәхмәт. Шираттагы сорауга күчәбез. Аннарысың инде театр спектакльләр уйнаганда режиссер син образын никадәр әйбәт башкардың, никадәр оста уйнадың, репетицияларда ничек эшләдең. Менә шунысына карап, сиңа балл куя. Коэффициент өстәлә. Ул 10 баллык система бездә, шәхсән. Шул 10 балл куя һәм шул 10 балл аннан соң среднестатистический чыгаралар да. Театр шул балларга түләргә күпмедер акча бирә. Анда 50 мең, 40 мең
Бой чагында 100 мең, ну төрлечә була. Ага. Һәм шул менә син балларны карыйлар да күпме артистлар бал эшләгәннәр, среднестатистический чыгаралар да һәм сиңа шалт өстәп бирәләр. Премия дип Премия аталады түгел, инде. бу премия түгел. Бу премия түгел әле. Юк, бу синең теге балларың инде эшләгән акчаң Хезмәт хакына өстәлгән коэффициент. коэффициентлары. Аннан соң шул калганнары атказанган өчен күпмедер анда өстәлергә мөмкин, анда бик әз җәмәгать. Бик әз куркыныч әз. Премиялар театр кварталда үзе карый ничек бирергә. Ипотекаң булмаса, тәмле ашарга яратмасаң, Так, яшәргә була бугай дигән. Булай. Ипотекаң булмаса яшәргә була. Менә синең уртача хезмәт хакың күпме? Театрда Син театрда актив катнашкан Әйе. актер буларак. 45 тирәседер. 45 тирәсе. Әйе, мин яшермим. Менә шул тирә чыга. Ну, шуңа өстәп инде башка өстәмә проектлар Әйе. Бу күп дип аталмый. Бу бик аз дип атала. Әйе. Менә аңларга кирәк. Әйе. Әле бу 17 сезон эшләп. Калганнарның күбесенең түгел инде, яшьләрнең әлбәттә әзрәк. Әлбәттә зәр. Син һәр вакытта да беренче булырга тырышырга тиешсең дигәнсең бер ара. Монда тырышлык кына җитәме, әллә башка факторлар да ярдәм итәме менә беренче булырга? Беренче булырга, тырышырга һәм Тиешсең. теләргә кирәк. Беләсеңме, кайбер кеше менә тырыша, тирли, пешә, эшли образын, эшли. Соңгы чиктә ул чыга, ләкин кайбер кеше килә, шалтыр-пултыр нәрсәләр, һәм менә Ул Йолдыз. һәм килә дә чыга. Теге тырыша. Ул юк. Күренми, тырышлыгы белән чыга ул. Менә бу очракта да уйларга кирәк инде моны. Төрлечә була. Ләкин алай җиңел образлар чыгара торган кешеләр, алар киләчәктә шул җиңеллеккә таянып югалалар. Тиз генә. Ничек тиз Тиз күтәрәсезләр? артист бит үсә, артист бит олыгая, үзгәрәсең. Син уже 10 ел, 15 елдан соң андый образ башка, сиңа бүтән төрле эшләргә кирәк. Шул чагында югалып калырга мөмкинсең. Сиңа ул анда җиңел бирелгән. Киләчәктә ул тырышырга кирәк булачак. Тырыш кеше башта тырыша да, киләчәктә аңа бик җиңел бирелә. Әйе. Менә шул Моның шул ягы бар шул. төрлечә була инде, Һәм менә әйтүшлек менә мондый сүзләрне әйткәнсең. Бу дөрес түгел, булай булырга тиеш түгел, безнең театр булай эшләргә тиеш түгел дигән вакытлар күп булды дигәнсең. Менә нәрсәләрне күз алдында тоттың син бу сүзләрне әйткәндә? Булай булырга тиеш түгел, без булай эшләргә тиеш түгел. Спектакль барышындамы, балет театрының эшчәнлеге. Спектакль уйнаганда да, мин артистларга да әйткәнем бар, сез бит мәйтәм сәхнәгә чыккач эшләгез, эш беренче чиратта, эш яраткан эшегез эшләргә кирәк. Бер артист уйный да, икенчесе трай тибеп жүргә тиеш түгел. Күмәк сәхнәме, күмәк түгелме, ул баш образны башкарасыңмы син? Син сәхнәгә чыккач яратылырга омтылырга тиешсең, тамашачыга ошарга тиешсең. Син бер ансамбльдә булырга тиешсең. Бу очракта да әйткәнем бар. Ниндидер театрның миңа хәзер әйтергә ним бардыр инде. Хакым бар. Хакым бардыр алай дип әйтергә. Кай чагында, мәсәлән, административ як белән актер составының сүз чыган нәрсәдер килешмиләр. Шул чагында әйтеп җибәрәсең. Реклама бүлегенең кайсыр ягында дөрес эшләп бетермәгәннәр икән. Мин шундук барып әйтәм. Мин яшереп җөрмим, ачы тутмыйм кешегә әйтте, нитеп җөрмим, барам да әйтәм. Мәйтәнән булай сеңнең булай эшләнми ул. Буны менә булай эшләргә кирәк. Минем әрләшкән вакытларым күп булды инде бер. Эләккәне булдымы менә шушы туры сүзлегең өчен? Булды инде. Булды башта, беләсеңме ничек килеп чыга ул? Аның шунысы кызык. Башта алар мин әйтәм, аннан соң миңа әйтәләр, "Ярамый, син фәлән, яшь Сылмалы бар монда, җөрмә монда." Аннан соң үтә еллар, үтә айлармы, еллармы, әйтәм, мин сезгә нәрсә дидем? Менә андый вакытлар бик күп булды. Бу минем аны ал дип әйтәсе килүмнән түгел. Мин әйтәм, менә сез бу ялгышлыкны эшләдегез. Аңладыгызмы сез моны? Баладан сорыйсың, аңладыгызмы сез ялгышлык эшләгәнегезне? Минем сезне төрттереп әйтүемнән түгел. Син бит камилрәк булсын өчен дип килеп әйттең. Аңладыгызмы? Артем, син хаклы булгансың икән дип әйтәләр. Әйтәм, әйдәгез, бүтән эшләмик инде без булай. Аннан соң башка вакытта инде килеп кисәткән вакытта сине тыңлыйлардыр инде. Хәзер чынлап та яшьләр килә. Яшьләр Аллаһка шөкер тыңлыйлар. Яшьләр белән мин бик дус, чөнки
Театр ул яшьләр ише. Син үзең дә яшь бит әле. Аллага шөкер әле. Синнән яшьрәк ишме? Россия Федерациясында 35-36 яшькә кадәрге кешеләр әле яшь буын вәкилләре булып Әле мин 1 елым бар икән. Әйе. Шуңа күрә син яшь, ә мин инде менә урта буын. Мин инде карт. Камал театры яңа бинага күчә бит инде безнең. Әйе. Көтәбез. Әйе. Гримеркадагы эшләре башланды монысы. Әйе. Анда хәзер инде әйтеп ташлаганнар. Камал театры актерлары бит инде менә яңа бинага кирәклеген ничек аңлата? Грим бүлмәләрендә сәхнәгә чыгарга әзерләнү читен уңайсыз шулайрак диебрәк аңлатканнар. Безгә килеп карасыннар. Менә сездә ничегрәк соң ситуация дип сорамакчы идем. Турысын әйтимме? Турысын әйт. Бер Син бит туры сүзле кеше. Бер әйт. Менә артыбыз белән артыбызга терәлеп киенеп шишенәбез без. Иратлар гримеркасында менә бу чын барлык. Ләкин без инде моны күптән әйтеп киләбез. Безнең гримерклар берәр нәрсә эшләтергә кирәк дип. Ул әйтәләр инде аны. Сездә таррак шулай. Кергән бар бит. Ракмы? Таррак. Рак дигән кисәкчәне алып атырга кирәктер дип уйлыйм мин. Анда бар супер тар. Бу сездә бар тар дигән сүз. Ә сездә таррак. Тардан да таррак. Ансы килеш, менә хәзер күләмле менә туган тумаша спектакль чыга. Анда без әлбәттә теге өйрәндек инде аңа. Ләкин син үзең килеп карасаң, менә кайчагында түгел инде. Кайчагында булам, кайчакта булам. Икесе дә дөрестер дип. Әйме? Менә шул вакытта журналистлар киләләр, телевидениегә, алар безне күрәләр. Алар да һиләште буга инде. Алар шаккаталар инде анда. Байту камераны күтәреп. Юк, менә мин хәзер торып күрсәтергә мөмкин инде. Менә син утырасыңмы тиме? Ә кемдер менә улай итеп, менә ул трусикшан басып тора инде. Улай итеп, шаннарын лектереп тора. Киенеп утыра инде ул. Менә шундыйрак хәлләр бездә. Әгәр дә Тинчурин театрына яңа бина төзибез дисәләр. Юк. Кетмисең. Мен риза түгел. Миннән сорасалар, мин юк дим. Кабаттан рус мәкале белән әйтәм ди, в тесноте, да не в обиде. Теснотаны без үзебез барлыкка китергән кешеләр. Шуңа күрә бу моннан чыгу юлы миллион, бу тарлыктан чыгу юлы миллион. Моны бары тик әз генә уйларга кирәк. Театрны бинасыннан алып икенче бинага күчерү минем фикерем буенча. Бу Җинаят. Җинаят булмаса да бик кирәк булса гына эшләргә кирәктер. Бик кирәк булса гына бер. Чөнки ул синең туган ягыңнан, туган җиреңнән үзеп алып, сине каядыр бүтән җиргә күчерү. Син туган җирең бу түгел, менә бу ди. Әйе, син анда яши аласыңмы? Син ул бинага жан өрә аласыңмы? Син тамашачыны анда ияләштерә аласыңмы? Театр бит ул бинага түгел. Театр бит ул жан, ул сулый. Аның сәхнәсе, сәхнә тузаннарына кадәр. Мин беләм Камал артистларның Камал театрына ничек авыр булганын безнең аларның бинасы була бит инде бездән күчеп киткәндә. Элекеге биналар бу яшерен батырын түгел 100 тапкыр сыйфатлырак һәм күбрәк туры килә театрларга. Аларның эшләнеше дә. Чөнки аларны бүлдерәм гафу, чөнки аларны чын инженерлар эшләгән. Акустикасы буенча да, урындыкларны урнашу тәртибе, балконнарның формалары, сәхнәнең төзелеше һәм башкасы ул чын инженерлар эше. Театрның нәрсә икәнлеген белгән, аңлаган инженерлар эше. Нишләтәсең инде? Микрофоннарга ышанып, тегән нәрсәләргәдер ышанып ясап куялар да, анасын артист монда ишетелми, тамагын җырта, җавыл шундый шептальный сюрреализм белән шөгыльләнә башлый. Төрлечә була инде. Менә сиңа бер әйтәм, Ленинский декаление бар бит инде. Менә аңа ремонт ясый башлаганда, кемдер сөйләде, менә оныттым инде. Әллә никадәр сәхнә астыннан пыяла чыгарганнар. Башта кирип аптыраганнар төзүчеләр. Менә пыяла, сәхнә астында ни пыяла, менә пыяла сәхнә астында теге ни астында. Ул тавыш Камил яңгырасын өчен махсус шулай сибеп куйган булган. Пыяла иң яхшы тавышны кайтара торган әйберләрнең берсе. Менә аны аңламаганнар да, белмәгәннәр дә. Чөнки менә андый зур биналарга, театр биналарына ремонт ясаганда анда бик уйларга кирәк. Акустика югалмый. Чөнки микрофоннан яңгыраган тавыш белән чын тавыш, теге үзеңнең тавышың бигрәк тә ул спектакль уйнаганда бик күпкә тәэсир итә торган. Минем теләгем күчәргә ярамый безгә.
Пенчурин үзең орында булар өчен. Аның бинасы бик әйбәт, аның урыны бик әйбәт, сәхнәсе бик уңайлы. Миңа калса кирәк әйбер түгел. Безгә бик җайлы, бик рәхәт шунда. Кабул иттек, алга таба киттек. Үшінші тур, сен әйткән идеңме дип атала. Мин сиңа 3 цитата укыйм. Шушы цитатларның берсе синеке түгел. Сиңа шуны Берсе генә минеке берсе генә синеке түгел. Калган икесе синеке, сиңа шуларны белергә кирәк. Бер кызык ниләр уйлап тапкансың шу миңа. Үзем дә шаккатып утырам малай. Теге гади дә түгел, үзенчәлекле. Мин беренче тапкыр укыйм әле бу цитатларны. Әйдә. Миңа берни дә кирәкми. Минеке җитәрлек, башкаларда эшем юк. Әнә шундый фикер белән яшәүчеләр күп. Кешеләрнең бер-берсеннән читләшүендә интернетның төрле гаджетларның да үз өлеше бар. Футлярдагы кешеләргә әйләнеп барабыз дигәнсең. Бу минем фикер ялгышмасам, мин моны кайсыдыр интервьюда әйттем. Буга мин моның белән килешәм. Бәлки интернет челтәрләрендә Бысы да хак сүзенә бер уйлаганда, футлярдагы кешегә әйләнеп барабыз, ансы хак. Моннан котылу чарасы бар микән? Моннан котылу чарасы. Без бит инде менә гаджетларны юкка чыгара алмыйбыз, интернетны да туктата алмыйбыз, социаль челтәрләр тормышыбызга төпләнеп килеп кереп утырды. Менә ничектер җайлашырга кирәк инде. Буны без генә хәзер безнең балаларга да моны хәзер өйрәтеп булмас дип уйлыйм инде мин. Балалар инде менә хәзердән үк сеңеп туган яңадан, мәсәлән, менә шулай эшлибез дип алынсалар, бала чактан ук ярамаса менә, ярамый. Телефон ярамый сиңа. Битте. Теге социологик идея кебек. Бүтәнчә без бит бөтенебез дә беләбез аның нинди нәрсәгә китергәнен. Баланың белем аласы килми башлый. Ул бөтенләй берне шуннан суыра, шуннан җылкый, шуннан күрә. Анда кирәк әйберләр әз. Анда һаманда кешене деградациялата торган әйберләр күбрәк. Анда ниндидер каналлар, блогерлар теләсә нәрсә күрсәтәләр, балалар шуны карый, шулай дип уйлый. Мин мәсәлән әскәргә әйтәм, улым, барысы да шулай була дип уйлый күрмә. Юк, әйтим, мин беләм. Бу бит инде ни? Ләкин уларны карый, уларга кызык. Хәзер мин аңа инде юк дип әйтә алмыйм, ләкин әс караса да мәктәптән кайткач анда 5тән 6 берәр сәгать карый микән инде караса, аңа кадәр гел мәктәптә. Гомумән мәктәптә телефоннарны гомумән алып атырым. Алар анда кирәк тә түгел. Дөрес, без укыдык бит әле. Әлбәттә. Без җүләрме? Әлбәттә. Без әле ул балаларга караганда күпкә акыллырак. Ансын әйтәлме? Акыллы бала. Шулай күбесенчә акыллырактыр да. Миңа калса ул анда кирәк түгел. Менә синең эшеңә кирәк икән, киләчәктә кирәк икән, ал куллан. Ләкин нидер шамасы булырга тиеш. Шамасы. Хәзер җайлы. Теге кем Салават абый әйткән мәле, хәзер баланы тәрбияләү җайлырак, табуы авыр. Тәрбия телефон кулдана тоттырдың да, менә ул син бик бу дөрес фикер бит инде. Дөрес. Сезгә булай уйнарга ярамый дип грим бүлмәсенә кирип әйтәләр. Мосын сөйләдем бит. Сөйләдең инде. Һәм Өченчесеме? Өченче цитата: Мин тормыш иптәшемә ачык хыянат итәм сәхнәдә. Юк, мондай бер булган. Бусы минем ни түгел. Минем сүз түгелдер бу. Юк. Шаммый мин мондай бер әйтмәдем. Синеке түгел дип уйлыйсың. Бу теге ниндидер хаклык бар бу сүздә. Теге ачык хыянат итәм сәхнәдә дип. Монда нәрсәдер бар, ниндидер хак сүз күренә. Теге син сәхнәдә бүтән кеше белән уйныйсың бит инде. Минем театрда кызлар белән, барысы белән дә уйнап чыктым буга инде герой. Резидәнең моңа мөнәсәбәте ничек? Мәсәлән, берәр спектакльдә Куана шундый. Тукта инде. Берәр спектакльдә мәсәлән, мәхәббәтле рольләрдер инде. Резидәдән башка актриса белән парлы роль уйнаганың бармы? Мәсәлән, ир хатын, егет кыз. Менә әйтәм ич, театрда минем яшьтәге, миннән яшьрәкләр белән дә хәзер уйныйм. Уйнамаган кызлар сирәк бугай. Бөтенесе белән дә парлап нәрсәдер уйнадым. Бәлки киләчәктә дә уйнармын әле. Ирле хатынлы да уйнадык, кыз егет дә уйныйбыз. Убышкан чакларда булды. Бу убышкан дип чынлап убышу. Теге з хәрефе, з. Теге булай биттән түгел, чынлап убышкан моментларда булды. Иреңгә ирен тиеп. Риза үзендә убышканы бар, ул бит инде ни түгел теге. Сез моңа нормально карыйсыз. Әнче карыйсың син. Татар халкы бит беләсез.
Нишегинде, син нәрсә, хатын белән убыш кинода буламы, клипта буламы? İkincisi söyle matur olmuştuk zaman. Men mine akşa şaklarını qaradım da şunduq aytdım. Rize metim nişisiz metim. Jünne bu pişelmediniz benim metim dinar bilen. Metim dinar bu pişe bilmeyim metim. Şunda men şunduq ana şiysink o bit kino. Kino, әле театрда яры yandan ишиктердеги бит кояндан ше көрмәскә. Кинода метем сез нормально убыш алмадыгызмы, соң әйтәм, убышырга иде инде. Битен сәйин. Менә бу миңа калса өчен осталык өчен профессионализмдыр менә бу. Бу бер Кабул ит инде, ярар деген инде, ярар. Бу шулай. Дөрес әйтәсең. Димәк, өченче цитата синеке түгел. Юк, өченче цитата минеке түгел. Цитата. Цитата, дөрес, ул Зөлфәт Закировныкы. Зөлфәт шулай дигән. Мин тормыш иптәшемә аты хыянәт итәм дигән. Әйтәм бит, монда дөреслек, ниндидер дөреслек бар. Ниндидер яшерен мәгънә бардыр инде бу әйтелгән сүзләрдә дә, анысын Зөлфәтне чакырсак, Зөлфәткә аерым бер бирербез алар. Зур рәхмәт, бу төр кыска гына булды, шәп кенә булды, оста гына башкардык. Ә хәзер инде сине La finale итик. Нәрсә булыр? Синең өчен десерт дигән сәхифәгә кереп китәбез. Куркытасыз сез мине. Синең өчен десерт дигән сәхифә. Мин ашап кына утыраммы? Юк, тукта. Тыңла, ашыкма балам, ашыкма инем. Әйдә. 40 яшьлек абыеңны тыңлап бетер. Куй урынына. Булды. Минем кулымда катыргы. Анда бер сорау язылган. Мин сиңа аны хәзер бирәм. Сен аны иштән генә укыйсың. Кычкырып укыма. Әгәр дә бу сорауга җавап бирәм дисең икән, сорауын кычкырып укыйсың да, җавап та бирәсең. Әгәр дә юк, мин бу сорауга җавап бирмим дисең икән, без менә бу капкачны ачабыз да, син шушы капкач астындагы ашарга яраклы яки ашарга яраксыз әйберне ашарга тиеш буласың. Монда корт та булырга мөмкин, суалчам, таракан, белмим анда теләсә нәрсә булырга мөмкин. Ашаганнар бармы? Җавап бирә алмаганнар бармы? Бар. Алып ашаганнары бар. Җавап биреп тә ашап ашаганнары бар. Чынлап. Әйе. Маса кызык. Менә укы, иштән генә укы башта. Иштән генә укы, нәрсә икәнлеген. Әгәр дә җавап бирәм дисәң, кычкырып укыйсың да җавап бирәсең. Һәм без моны ашмыйбыз. Җавап бирмим дисәң, ашабыз да ашыйбыз. Син ашыйсың. Татар җавап бирәм. Җавап бирәсеңме? Әйе. Яхшы. Татар театрында секс күренешләрен күрсәтү урынлымы? Кирәкме? Ул күренешләрне интим күренешләрне ничек күрсәтәсең бит? Күрсәтергә була бит, үзегез беләсез. Теге миңа калса шынлап күрсәткәне башка әйбер була бит инде аның. Ансы бөтенләй кичерешләр тойгылары да аның театр дип аталмый инде бөтенләй гомумән. Әмма дә ләкин андыйлар бар. Миңа калса ул театр эше түгел әлбәттә. Ләкин зәвык бетә. Әмма дә ләкин әгәр дә театрда, татар театрында әлеге сәхнә куела икән, ул әлбәттә куелырга тиеш бик урынлы җирдә. Шунсыз бу спектакльне ачып булмый, аңлап булмый, тамашачы моны кире какмыйчак, бу киресенчә тетрәндертәчәк кенә тамашачыны. Һәм бу бик матур теге ничектер эстетичны куелырга тиеш. Ул якта куелырга мөмкин. Әлбәттә бит инде ниндидер анда тән күренешләре теге бүтән әгъзаларны дип әйтим мисың инде берничек тә күрсәтү моның белән мин берничек тә килешмим. Ләкин ниндидер моментлары булырга мөмкин. Төрле спектакльләр бар, анда көчләү сәхнәләре, андыйлар дөнья тулы. Ниндидер бик хисле мәхәббәт сәхнәләре булырга мөмкин. Ул алып кирип китерик. Ул бары тик аны менә режиссер ничектер тамашачыга дөрес итеп тәкъдим итәргә тиеш. Беләсеңме, бәрәңге буламагын да шулай итеп матур итеп бирәләр рестораннарда. Син аны теге, ресторанга барып буламык ашадым әле. Шулык буламык. Өйдәге дә буламык, ләкин уланда башкача матур итеп бирелә. Син аны матур итеп чәнечкәләр белән ашыйсың. Менә ул чагында миңа калса куелырга мөмкин. Ә кирәкме, юкмы? Бик кирәк булса кирәк. Бик кирәк булмаса кирәкми. Әйе, әгәр дә режиссер, актер шикләнә икән, менә әз генә булса да
көңелендә шик бар икән, бигрәк тә режиссерның, кирәк микән бу, юк микән дигән сорау туа икән, миңа калса кирәкми. Режиссер шул якта ук шуны әгәр дә шикләнү туа икән, әз генә дә. Генә. Юк, димәк бу кирәкми. Чөнки андый эш ниндидер шикләнүләр белән шәнәләт иш түгел. Син 100% беләсең икән, бу тамаша чыгып китмичәк, моны кабул итәчәк, монсыз мөмкин түгел, куела. Миңа калса, хәтта Мин уйнарга риза. Хәтта күрсәтелгән очракта да ул аермачык сыйфатлы яхшы утларны яктыртып түгел, ә ниндидер бер нуар. Әлбәттә инде. Нуар форматында гына. Ник курчак туе булды ич инде. Миңа калса, анда теге пыялаша күренәдер, нәрсәдер күренәдер, Нәфисәнең без әле эшлегенә башлаган, бөтен теге студентлар ниләр җигерәләр шул спектакльне карарга. Аннары соң, американский шлюха дигән спектакль барды инде, анда да күрсәтәләр ялгышмасам. Аннан соң кем? Артур Шайдерны җигереп җирдәме соң шәрәкәтен күрсәтеп? Алысын. Тормышмы бу? Буранмы бу? Кайсы спектакль? Тормышмы бу? Менә ник теге, әгәр мәхәббәт, әгъзалар теге нинди җавап бик әйтәм бит. Туктатыйк без бу. Сержик, Кайтыйк әле. Булды. Әйме, тагын бармы андый сораулар? Булды, бетте. Рәхмәт сиңа. Моны ачып карамыйммы мин хәзер? Ачсаң ашарга туры киләчәк. Әйме? Әйе. Кызык ишин, әйдә ашыйм әле. Ачсаң ашыйсың. Ачсам ашыйм, ярыймы? Юк, ни түгелме? Ашасың икән, ашамыйм мин моны диясе түгел. Ашап бит. Ашарга ачсаң, мәҗбүри рәвештә ашарга туры киләчәк. Шушы Ничә дим? Үзең кара. Юк, анда нимес ашап бетергә кирәкме соң? Ашап бетерергә кирәк, тулысынча. Юк, ашмыйм тагы. Ашап бетерелмичәкмен. Юк, ашап бетерәсе булса юк. Булды, яхшы. Калдырыйк. Калдырыйк. Шәнишкеләр шунда гына калсын минем янымда. Килгәнеңә зур рәхмәт. Синең белән аралашу, синең белән сөйләшү, синең белән фикерләр алышу шуңкыр дәрәҗәдә рәхәт икән. Мин сине моның кадәр үк бытбылдык дип уйламаган идем. Сине тыңлап утыру үзе бер рәхәт. Синең авызыңнан бер кайчанда сүз туктамый. Чыга. Син нәкъ менә Син журналистларның бәхте. Колбаса җитештерә торган фабрикадагы ит тарткыч шикелле. Итне китереп кенә торалар, син колбасаны чыгарып кына торасың. Нинди чагыштыру? Сарымсагын стисең еме дигән. Һәм менә шушы сарымсаклар тәмләткечләр белән синең хәбәртегә чыккан сүзең тәмләп бара, матур бара. Рәхмәт. Әйткәнемчә, тыңларга рәхәт, зәвыклы, телең матур. Сиңа үземнең шәхсән киләчәктә дә тагы да шәбрәк, тагы да халык күңеленә үтеп керә алырлык рольләр насыйп булуын телим. Амин. Син исемең бармы әле? Артем. Дәрәҗәле исемең? Дәрәҗәле исем Артем. Артем Пискунов. Мен шулай дим. Атказанган артист исеме. Юк. Менә анысында гына тукталып түгел, халык артисты исеменә дә мәгълүм булсын. Безне караучы тамашачыларга әйтәсе сүзләрең менә синең камераң. Беренче чиратта безнең сөйләшү тамашачыларга кызык булсын. Без бит инде минем турда шуның өчен төшерәбез. Минем турда ниндидер яңа фикерләр ачылсын, без теге менә болай да эшли белә икән, мондый фикер дә бар икән дигән фикер тусын. Шәхсән менә мәсәлән гафу ит бүлдерәм, мин син инде оялчан тыгытыйнак үзенә битләнгән кешелек кебегрәк фикерләп, син шундыйдыр дип уйлап йөри идем. Син бөтенләй икенче кеше бәлки үзләренең ниндидер сорауларына җавап табыр. Менә шуңа күрә миңа калса, мин үзем дә бик шат син белән сөйләшеп утырырга. Мин мәдәлек мин белгән идем. Синең бик мәйтәм акыллы сораулар бирәчәк, мәйтәм әбри. Мин бит чамалый идем синең нинди алып баручы икәнеңне. Мәйтәм юк бар сораулар белән башка тормыйчак, әзерләнебрәк, төплерәк фикерләр әйтергә кирәктер дип бардым. Рәхмәт бик зур төшергәнегезгә. Артистлар алар игътибарга бик мохтаҗ. Шуңа күрә игътибар иткәнегез өчен рәхмәт. Тамашачыларга зур сәлам. Тинчурин театрында очрашырбыз. Бездә бүген кунакта Кәрим Тинчурин театрының искиткеч шәп артисты, актеры Артем Пискунов иде. Татарстанның булачак атказанган артисты Артем Пискунов иде. Татарстанның булачак халык артисты Артем Пискунов иде. Барыгызга да зур рәхмәт, Артем сиңа да зур рәхмәт. Очрашканга кадәр. Ә синне бүгенгә йомгаклыйбыз.